أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Барлык галәмнәребезне, җир ва күкләребезне юктан бар кылып, һәм шунда булган мәхлукларны даим тәрбия кылып торучы булган, безгә биргән нигъмәтләрнең очы-кырыена чыгып булмаган зат, Кыямат көннең бердән-бер хуҗасы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә шушы изге айларда күңелләребезнең түрләреннән чыккан хәмд сәнәләребез, мактау улуклауларыбыз даим иршеп торса иде. Һәм дә ушбу галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелмеш. Безләргә Аллаһның сүзе Коръән Кәримне китерүче булган, шул сүзләрне аңлатып, шуңа муафиq рәвештә яшәүне камил рәвештә яшәп күрсәткән, шушы юлларда бихисап җәбер золымнар күрсәдә, иң күркәм әхлак адаб сыйфатларын саклап, безнең өчен үрнәк булып калылган сөйкле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламның рух шәрифенә, шулай ук күңелләребезнең түрләреннән чыккан, аны чиксез яратудан барлыкка килгән салават шәрифәләребез ирешсә иде. Һәм дә дуа сәламнарыбыз Пәйгамбәребезнең әһле бәйтенә, сахаба кирамнарына, барча әнбия һәм мөрсәлимнәргә, кыямәткә чаларга изгелектә яручыларның рух шәрифләренә, шулай ук мөселман кардәшләрем, һәр беребезнең дуа итеп ятучы, без дуа тиешле булган барлык әрвахларыбызның рух шәрифләренә ирешеп, аларда сөенеп, шатланып, бездән разый булып ятсалар иде. Аллаһ Тәгалә шушы айларыбызны мүбәрәк кылса иде. Шушы айны сөйләгән вагазларыбызны хәерле вагазлардан кылып, шул вагазларны тыңлау сәбәпле иманнарыбыз ныгыса иде, тәкъвалыкларыбыз артса иде. Һәм шул сәбәпле киләчәктә изге гамәлләребез тормышыбызда күбәйсә иде. Мөселман кардәшләрем, әлбәттә, шушы исламда булу, гамәл гыйбадәттә булу, намазлар уку һәм шушы айны уразалар тоту, бу әлбәттә безнең тәкъвалыктан барлыкка килә. Кешедә шушы гыйбадәтләрне торгызу өчен Аллаһтан курку хисе булырга тиеш. Инде без иман китергәннән соң бездә күңелебездә ниндидер хисләр барлыкка тиеш. Инде шушы иман китергәннән соң безнең күңелебездә үзгәрешләр булырга тиеш. Ниндидер яңа хисләр пайда була. Һәм шул хисләрнең иң беренчесе әлбәттә Аллаһ Тәгаләне ярату хисе. Чөнки мөселман кардәшләрем, бу дөньяда без бик күп чиракларда үзебезнең кардәшләребезне яратабыз, әти-әнибезне яратабыз. Ни өчен? Бу яратуга сәбәпче алар безне тудырды, кичкенәдән тәрбияләп, безгә бик күп яхшылыклар эшләде. Шулай ук үзебезнең тормыш иптәшләребезне яратырга мөмкин. Чөнки без бер-беребез белән аралашып, бер-беребезгә зур яхшылыклар эшлибез, балаларыбызны яратабыз. Чөнки алар безгә шушы тормышта шатлык, төрле шундый яхшы кичерешләр бүләк итәләр. Һәм шулай ук кардәшләребезне, дусларыбызны яратырга мөмкин. Әлбәттә, шушы хис барлыкка килсен өчен, шушы хисне барлыкка китерә торган сәбәпләр була. Ул сәбәпләр әлбәттә шушы кешеләрдән безгә килгән яхшылык. Инде шушы күзлектән караганда, Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән нигъмәтләре, Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән яхшылыгы, безнең аңа бәйлелегебез ул чиксез. Аны бу дөньяда бернинди башка кешеләрдән килгән яхшылыклар белән чагыштырып булмый. Чөнки Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга яратты, безгә шушы дөньяны камил рәвештә бүләк итте. Һәм дә шушы дөньяда дөрес итеп яшәсәк, Аллаһ Тәгалә мәңгелек җәннәтләрне безгә вәгъдә кылды, мәңгелекнең аның бәясе юк. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә тарафыннан килгән яхшылык безгә ул чиксез. Инде менә шушы нәрсәләрне аңлап, шушы Аллаһ ягыннан килгән, Аллаһны таныганнан соң, шушы нигъмәтләрне аңлаганнан соң, әлбәттә безнең күңелебездә аны чиксез ярату хисе барлыкка килергә тиеш. Һәм бу ярату әти-әниләребезне, балаларыбызны, туганнарыбызны һәм башка кардәшләребезне яратудан үстен булырга тиеш. Чөнки Аллаһ Тәгалә ул кимчелексез һәм аның безгә биргән нигъмәтләре чиксез. Инде мөселман кардәшләрем, шушы ярату барлыкка килгәннән соң, әлбәттә Аллаһтан курку хисе барлыкка килә. Һәм дә инде икенче хис Аллаһтан өметле булу. Шушы Аллаһтан курку хисе һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән өметле булу, кошларның ике канаты шикелле, безне Аллаһның рәхмәтенә ирештереп, аның җәннәтләренә күтәрә торган канатларыбыз булып торалар. Күңелебездәге шушы ике нәрсә безгә мәңгелек тормышыбызга алып бара торган, яшәешебездә очраган авырлыкларны, сынауларны дөрес үтәргә ярдәм итәчәк. Акыл белән Аллаһ Тәгаләнең барлыгын тану һәм шул тану белән бергә кешедә барлыкка килгән Аллаһтан курку хисе кешене намазга басарга, ураза тотарга
һәм башка фарызларны үтәргә мәҗбүр итә. Шушы хис кешене харамнардан тыелырга, Аллаһ Тәгаләнең разый була торган эшләрен эшләргә, әдәпле булырга мәҗбүр итә. Ягъни кешенең күңелендә Аллаһтан курку хисе булуын һәм ул хиснең ни дәрәҗәдә куәтле булуын күрсәтеп торучы нәрсә аның гамәлләре. Әгәр кешенең күңелендә чын хакыйкый Аллаһтан курку хисе бар икән, ул кеше һичшиксез динендә нык торучы, күп гамәл, гыйбадәт кылучы була. Коръәндә Аллаһ Тәгалә мондый кешеләрне тәкъва дип атады һәм аларны айырып тора торган сыйфатлар итеп, аларның фарызларны үтәүләрен, харамнардан тыелуларын күрсәтте. Кайбер вакытта без тәкъва сүзен белән Аллаһтан курку хисе арасында тигезлек билгесе куябыз. Инде тәкъва киңрәк, тәкъва ул ике сыйфаттан тора. Тәкъва булган кеше ул Аллаһтан куркучы, һичшиксез булырга тиеш һәм шул сәбәпле аның гамәл гыйбадәте булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә хакыйкый куркучыларның, тәкъваларның сыйфатын Коръәннең башында ук билгеләде. Бакара сүрәсенең 1-5 аяты шушы тәкъваларның сыйфатын белдерә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алиф лам мим. Заликал китабу ла райба фих худан лил-муттақин. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтте, ул китап, ягъни Аллаһтан килгән шушы Коръән китабы, аның Аллаһтан икәненә һич шик юк һәм ул тәкъва кешеләргә туры юлны күрсәтүче диде. Монда Аллаһ Тәгалә тәкъва кешеләргә диде. Дип әйтте дә, шуннан соң дәвам итте. Аллазина юъминуна бил-гайби ва юқимуна ас-салата ва мимма разакнахум юнфикун диде. Ягъни Аллаһ Тәгалә тәкъва дип кемнәрне кабул итә? Алар гайып нәрсәгә, ягъни күрмәгән, имандагы без күрмәгән шушы сизү органнары белән сизә алмаган нәрсәләргә күргән кеби ышаналар диде, гайып булган нәрсәләргә. Һәм дә әйтте, аларның тагын бер сыйфаты итеп, ягъни алар намазларын торгызалар диде. Монда укыйлар димәде, намазны торгызалар диде. Чөнки укыйбыз без, мәсәлән, өйлә намазы керде, аны укып куйдык. Торгызу була, син шушы 5 вакыт намазны гомер буе торгызып, багана шикелле бастырып куйдың, менә шушы торгызу була. Һәм тагын бер сыйфатын әйтте, мин ризыкландырган нәрсәләрдән нәфакасын чыгаралар, өлешен чыгаралар диде. Бу әлбәттә беренче чиратта безнең өстә булган шушы фарыз садакалар турында сүз бара. Һәм Аллаһ Тәгалә тагын бер сыйфатын әйтте, алар син китергән нәрсәгә һәм сиңа хәтле китерелгән китапларга ышаналар диде. Ягъни аларның Аллаһ Тәгаләдән икәненә иман китерәләр диде. Һәм ахират көненә ныклы ышану белән ышаналар диде. Һәм Аллаһ Тәгалә шуннан соң әйтте, менә шундый кешеләр, шундый сыйфатка ия булган кешеләр, алар тәкъва һәм алар Аллаһ Тәгаләнең туры юлында һәм шушындый кешеләр генә котылучылардан булачаклар диде. Ягъни инде менә бу хакыйкый шушы Аллаһтан куркучыларның сыйфаты. Аллаһ Тәгалә төгәл билгеләде. Әгәр дә син Аллаһтан курку хисе бар икән, димәк ул тәкъвалыкның икенче сыйфатын барлыкка китерә, ул шушы гамәлләрне торгыза. Иң беренче чиратта, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә шушында безгә санап күрсәткән. Бу беренче дәрәҗәдәге. Беренчесе, әлбәттә, иманны торгыза, фикерләрен үзгәртә, шушы иманга кагылышлы үзенең ялгышлыкларын төзәтә, иманны торгыза, аннан соң икенче дәрәҗәдә намазын укый, аннан соң шушы өстендә булган фарыз садакаларны чыгара һәм аннан тақва кешеләр, аннан да күбрәк нәфил булган, ирекле булган өлешләрне чыгаралар. Һәм без ризыкландырган дигәндә, инде кешенең сәламәтлеге бар икән. Димәк, ул сәламәтлеге белән шушы Аллаһ Тәгалә биргән сәламәтлегеннән садака чыгарга тиеш. Каядыр Аллаһ ризалыгы өчен эшләргә тиеш. Кемгәдер Аллаһ Тәгалә гыйлем нигъмәтен биргән икән, гыйлем белән ризыкландырган икән, үстен кылган икән, димәк, ул гыйлеме белән Аллаһ юлында тырышырга тиеш, өлеш чыгарга тиеш. Һәм һәр кешегә Аллаһ Тәгалә нинди дә булса өстенлек, бер мөмкинлек бирә, үзенең нигъмәтен бирә. Без шушыннан һәр вакытта Аллаһка өлеш чыгарга тиешбез. Һәм шушы Аллаһ санап киткән сыйфатларда кем күбрәк гамәлдә була, аның Аллаһ каршында тақвалыгы да югары була. Башта әйткәнемчә, Аллаһтан курку һәм аның рәхмәтеннән өметле булу кошның ике канаты шикелле, берсе-берсеннән аерылгысыз нәрсәләр. Курку булып та өмет булмау, яки куркы булмыйча өметле булу ике очракта да безне халакатка китерәчәк. Беренчесе, Аллаһтан курку булганнан соң өметле дә булырга кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә шушы Аллаһтан куркып гамәл кылучыларга үзенең рәхмәтләрен вәгъдә кыла. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтте, дөрестлектә кем
Аллаһның китабын укый, намазын укый һәм без аны ризыкландырган нәрсәләрдән өлешен чыгара, яшерен һәм ачык рәвештә, алар ышана алалар, мондый сәүдәдә Аллаһ Тәала белән булганда бер качан да югалту булмаячак диде. Ягъни Аллаһ Тәала кем тәкъва аңа шушы өметләнергә шушы хәбәрен бирде. Алар бер качан да шушы сәүдәсендә югалту кичермәячәк, Аллаһның ягъни рәхмәтенә, ризалыгына ирешәчәк диде. Инде курку булмыйча артык өметле булу да бу да дөрес түгел. Чөнки өметле булу өчен ныклы нигез кирәк. Нигез булып исә кылган гамәлләребез, фарызларны үтәү, харамнардан тыелу булып тора. Аллаһ Тәала мондый артык өметле кешеләр турында әйтте Коръәндә, һәм аларга алмашка шундый буыннар килде, алар намазларын укымый башладылар һәм дә үзенең теләкләренә ияреп яшәделәр, аларны зур хәсрәт көтәчәк диде. Ягъни Аллаһ Тәала ниндидер зур өметләр баглап, Аллаһтан курыкмыйча тиешле дәрәҗәдә амал гыйбадат кылмыйча артык булыр әле, бер җиргә урнаштырыр әле Аллаһ Тәала дип өметле булып яшәүчеләргә Аллаһ Тәала Коръәндә ачыктан-ачык әйтте. Кемнәр намаз укымый, кемнәр садакаларын бирми, ягъни амал гыйбадатларын кылмый, кемнәр үзләренең теләкләренә, нәфсләренә ияреп яшәү юлын сайладылар, аларга хәсрәт булачак диде. Ягъни җәһәннәм диде. Аллаһ Тәаланың шундый сүзләреннән соң һәм Коръәндә мондый аятлар күп, ләкин иманлы кешегә аның берсе дә җитә. Инде без хисләребезне барлап, алар икесе дә камил рәвештә булырга тиеш. Гомумән курку һәр кеше кичерә торган хис. Бу хис төрле чиракларда пәйда була. Берәр буласы вакыйгадан, хәвефтән, ягъни менә ниндидер бер вакыйга була, анда радиодан әйттеләр, ураган була, куркыныч яшен яңгырлар була, шуны ишеткәннән соң бездә шушы хис пәйда булырга мөмкин. Шулай ук, мәсәлән, экзаменнан куркып торасың, яки операция сиңа булачагын әйттеләр. Шушы вакытларда бу хис пәйда була. Аның тәэсирендә, шушы хис тәэсирендә безнең йөрәкләребез кысыла башлый, йөрәкләребез тагын да каты тибә, яна башлый, елыйсын, дерелдисен. Һәм шушы курку иң зур ноктага җиткәндә инде кеше калтырый башлый, үзе дә аңламастан, шушындай кешенең тәнендә үзгәрешләр барлыкка килә шушы хис тәэсирендә. Матдә алмашлары үзгәрә, ниндидер матдәләр бүленеп чыга канга һәм шулар тәэсирендә без инде шундый кичерешләр кичерәбез. Инде менә бу Аллаһтан курку хисе белән менә мондый хәвефләрдән курку хисе аерылып тора. Курку төрле була. Мәсәлән, Аллаһтан курку шундый хис, без Аллаһ разый булмый торган нәрсәләр эшләп, аның ризалыгына ирешмәүдән куркырга тиеш. Мәсәлән, без тормышта анда җегет кызны, кыз җегетне яки әти-әнине бик каты яратабыз икән, без нишлибез? Ул кеше яратмый торган, аны ризасызлыгына китерә торган гамәлләр кылудан куркабыз. Һәм дә яраткан кеше без нәрсә ярата, шуны эшләргә тырышабыз. Ничек итеп сөйләшкәнне, нинди сүзләрне ярата, шундый сүзләр әйтәбез. Бездә бу теге ниндидер бер куркыныч аюдан, юлбарыстан, куркыныч хәвефтән курку хисе түгел. Бу икенче төрле курку хисе. Менә шушы без әйткән Аллаһны чиксез яратудан барлыкка килгән курку хисе. Без аны шу хәтле яратабыз ки, һәм аның ризасызлыгыннан куркабыз. Аның ачуын чыгарудан куркабыз. Аллаһ Тәала турында уйлыйбыз, булай эшләсәм Аллаһ Тәала мине разый булмый, менә ул шундый курку хисе. Моны аера белергә кирәк. Аллаһтан курку хисе дә төрле очракта барлыкка килергә мөмкин. Кайчан ул барлыкка килә? Беренчесе, кешедә Аллаһны һәм аның сыйфатларын дөрес итеп тануга ирешү белән шушы хакыйкый курку хисе килә. Ягъни, мәсәлән, син шулай уйлыйсың, Аллаһ теләсә бөтен галәмнәрне бер мизгелдә юкка чыгара ала, һәм бер генә зат та моңа камаучалый алмый, бөтен нәрсә аның кулында дип, һәм без Аллаһ турыннан Аллаһның сыйфатларын барлап, уйлап, ул гадел, кыямат көнне ул хаксызлык кылмаячак, һәрбер кылган гамәлебез өчен, һәрбер әйткән сүзебез өчен җавап бирәсе була дип, һәм Аллаһ Тәала гөнаһларыбызны ярлыкка учы дип, һәм шушы сыйфатларын уйлаганнан соң без Аллаһ Тәаланы күзаллыйбыз, һәм аннан шушы курку хисе барлыкка килә. Аның шушы каршында ниндидер кимчелекләр эшләп, аның ризалыгына ирешмәүдән, ачуына дучар булудан куркасың. Икенче чирак инде Аллаһ Тәаладан курку кайчан пәйда була кешенең үзен дөрес аңлау белән, ягъни үзенең кылган гөнаһларын, кимчелекләрен тану белән. Кеше беренчедән бу хис барлыкка килү өчен нәрсә гөнаһ Аллаһ каршында һәм нәрсә тыелган икәнен белү турында гыйлем кирәк, һәм үзенә дөрес бәя бирү кирәк. Инде без шушы дөрес итеп, үзебезнең гамәлләребезне Аллаһ таләп иткән белән чагыштырып, үзебезнең гөнаһларыбызны күрә белергә тиеш. Һәм гөнаһларыбыз күбәйгән саен, кимчелекләребез булган саен, без Аллаһтан куркабыз. Аллаһның шушы җәзасы астына эләгүдән, Аллаһның ризасызлыгы астына эләгүдән шушы хис барлыкка килә. Димәк, Аллаһтан куркуның көче шушы ике нәрсә турында булган гыйлемнең тирәнлегенә бәйле.
Димәк, Аллаһ Тәгаләдә иң каты куркучылар булып, Аллаһ Тәгалә һәм үзе турында тирән гыйлемгә ия булган кешеләр тора. Гайша анабыздан риваят ителә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Дөрестлектә мин сезнең арадан Аллаһтан иң каты куркучы" диде. Һәм шул ук вакытта мин аның турында иң зур белемгә дә ия диде. Һәм Коръәндә Аллаһ Тәгалә бер аятта әйтә: "Аның куллары арасыннан иң каты куркучылар аның турында иң күп белемгә ия булучылар" диде Аллаһ Тәгалә. Шушы гыйлемгә тирәнрәк ирешкән саен, шушы турыда күбрәк уйлаган саен, кешедә Аллаһ Тәгалә каршында бик каты курку хисе барлыкка килә. Аның йөрәге кысыла, яна, кыздыра башлый, ул елый башларга мөмкин. Әгәр дә без гөнаһларыбызны күзә алсак, Аллаһның бөеклеге, аның сыйфатларын уйласак, без инде шушындый каты, дөрестән дә хакыйкый шундый курку булса, йөрәкләребез кысылып, безнең тәнебездә үзгәрешләр пайда була. Шушы барлыкка килгән кыздыру күңелебездә Аллаһ Тәгаләдән куркып, бүтән тәненә, аерым агъзаларына тарала. Аның әхлак, әдәп сыйфатларына тәэсир итә. Куркуның кешенең тәненә тәэсир итүе белән кеше ябыга күп елый, аерым агъзаларына тәэсир итүе белән кеше ул агъзалары белән фарыз гамәлләрне үти, харамнардан тыела башлый. Кеше үзенең кимчелекләрен бетерә, үзен ахират көненә әзерли. Куркуның, йөрәк януның кешенең әхлак ягына тәэсире булып, аның камил сыйфатлы затка әйләнү булып тора. Кеше үзенең нәфсен буйсындыра, элек яратып эшләгән кайбер гөнаһлы эшләрен ул күрә алмый башлый. Күңеле тынычлыкка ирешә. Тәкәбберлек, күнчелек, хөсетлек кебек начар сыйфатлар кешедә юкка чыга. Ул үзенең уйларын, сүзләрен, гамәлләрен гел күзәтеп, үзен хисап тотып яши башлый. Менә шундый кешеләргә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, ярдәме килә. Һәм алар Аллаһ Тәгаләнең җәннәтенә лаек булалар. Шундый кешеләргә турында Аллаһ Тәгалә әйтте: Аллаһ Тәгалә алар белән разый булачак һәм алар да Аллаһ Тәгаләдән разый калачак диде. Бу шундый кешеләр, ягъни Аллаһның ризалыгына ирешеп, Аллаһтан разый булып калачак кешеләр кем диде? Ул шундый кешеләр өчен диде, кем үзенең Раббысыннан курыкты диде. Ягъни без Аллаһтан тиешле дәрәҗәдә, Аллаһ Тәгалә Коръәндә икенче бер җирдә әйтте, Аллаһтан тиешле курку белән куркыгыз диде. Ягъни мин куркам дип сөйләп кенә йөрү түгел, телдә генә түгел, хакыйкый курку икән, ул менә шундый булырга тиеш. Һәм шушы куркуны булдыру өчен, шушында нәтиҗә чыгарабыз, без ике нәрсә турында күп уйларга тиеш. Аллаһ Тәгаләнең исем-сыйфатлары турында һәм үзебезнең гамәлләребезне тикшереп, гөнаһларыбызны, кимчелекләребезне күрә белергә тиеш. Һәм шушы хис Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый курку хисен барлыкка китерә, һәм ул хис хакыйкый булса, ул һичшиксез гамәлләргә тәэсир итә. Ул хис күңелдә икән, телдә генә түгел икән, мин Аллаһтан куркучы дип, ул әлбәттә һичшиксез ул кешенең гамәлендә күренергә тиеш. Белгәнебезчә, бөтен кешедә мондый тирән гыйлемгә һәм шуның нәтиҗәсе булган тирән курку хисенә ирешә алмый. Шуңа күрә кешеләр үзләрен шундый кешеләр турындагы хикәяләрне тыңлап, риваятларны укып, Коръән аятларын укып, үзләренең күңелләрен дәвалап торырга тиешләр. Үзләренең гамәлләрен шушы кешеләрнең гамәлләре белән чагыштырып, шушы изге кешеләрнең шулар дәрәҗәсенә омтылырга тиешләр. Бу кешеләр булып пәйгамбәрләр, улуг сахабалар, галимнәр булып торалар. Инде әлбәттә иң каты куркучы Аллаһ Тәгаләдән ул пәйгамбәрләр булды. Аннан соң безнең улуг сахабаларыбыз һәм улуг галимнәребез шушы улуг тақва кешеләр, зур тақва кешеләр дәрәҗәсенә ирештеләр. Без инде беләбез, карасак, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында алар Аллаһ Тәгаләнең аятларын укыганда елыйлар иде Аллаһ Тәгаләдән куркып. Инде без инде шушы түбәнлегебезне аңлап та бетермибез. Карыйсың, ул үз гомерендә беләбез, җәннәт вәгъдә кылынган сахабалар булды. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямга җәннәт вәгъдә кылынды. Аның үткән гөнаһлары да, ниндидер кимчелекләре булса, гөнаһлары юк инде, аның ниндидер бәлкем җитешсезлекләре булса, һәм дә киләчәктә кылыначак Аллаһ Тәгалә вәгъдә кылды гафу итәргә. Һәм бу җәннәт вәгъдә кылган сахабаларга да Аллаһ Тәгалә белдерде, аларны җәннәткә керәсен. Димәк, алар нәрсә генә кылса да Аллаһ Тәгалә гафу итәсен белдерде. Без инде үзебезнең кимчелек белән аңлыйбыз, о, рәхәтләнеп яши алганнар икән, инде артык гамәл гыйбадәттә кылмаган булсалар, инде җәннәт вәгъдә кылынган, нәрсә эшләсә дә Аллаһ Тәгалә инде аларны гафу кыла диде. Ләкин Аллаһ Тәгалә тик торганда гына җәннәт вәгъдә кылмый, һәм бу кешеләр инде шул күңелләре белән бик югары дәрәҗәгә ирешкәннәр иде, һәм алар шушы хәбәр ирешкәннән соң тагын да күбрәк Аллаһтан куркучылар булдылар, һәм Аллаһ Тәгалә каршында гамәл гыйбадәттә булучылардан булдылар. Алар шушы
инде җәннәт вәгъдә кылынса да, алар җәһәннәм турында, Аллаһның газабы турында аятлар укыганда, алар елыйлар иде. Алар үзләре борчыла иде. Менә мин ничек шушы кыямәт көне турында, җәннәт вәгъдә кылынды, әле бит Аллаһ каршына барганчы үлем ачысын татыйсы бар, кабердә сорау алуны үтәсе бар, сират күперләрен Аллаһ каршында торасы бар. Аллаһ Тәгалә җәннәт кылса да, менә шунда ничек үтәрмен икән дип, алар борчылып елыйлар иде. Без инде аңлап та бетермибез, нәрсәгә еларга, барбы җәннәт дип уйлап куярга мөмкин, ләкин буларның бу кешеләр шуңа күрә бик югары дәрәҗәдәге күңелләре белән Аллаһка якынайган кешеләр. Һәм алар Коръәннәр укыганда, шушы намазлар эчләрендә Аллаһ Тәгаләнең газап аятларын укыганда, алар шу хәтле курку хисе барлыкка киләдер, алар аңнарын югалтып, аннары аңсыз егылалар иде. Һәм алар мондый аятларны ишеткәндә бик каты елыйлар иде, һәм бик каты Аллаһ Тәгаләдән гөнаһларын ярлыкауны, шушы җиңеллек белән, үзенең рәхмәте белән кабул итүләрен теләп Аллаһтан сорыйлар иде. Мөселман кардәшләрем, шушы изге Рамазан айларында кылган гамәл гыйбадәтләребез, шушы айны тоткан уразаларыбыз сәбәпле шушы Аллаһтан курку хисе, хакыйкый курку хисе бездә арткан булса иде. Һәм дә шушы курку хисе булу сәбәпле гамәл гыйбадәтләребез артса иде. Ягъни без тагын да тәкъва мөселманнардан булып шушы айларны үтеп чыксак иде, һәм шушы тәкъвалыгыбыз икенче Рамазаннарга хәтле гамәл гыйбадәттә булырга, гөнаһлардан сакланырга ярдәм итсә иде. Һәм я Раббым, шушы ике Рамазан арасында да тәкъвалыгыбызны арттыра торган китаплар укырга, вәгазьләр тыңларга, гамәл гыйбадәттә булырга һәрберебезгә насип әйләсәң иде, үзең безләргә шушы эшләребездә ярдәмчең булсаң иде.